Өлкәнәр көне уңайынан Дулкын радиосы да зур эш алып бара. Районның кайгырту фондына игәнә акчалары җыю максатыннан радиомарафон уздыра. Башка еллардан аермалы буларак радиомарафон быел 10 көнлек дәвамында барды. Студиябыз һәр көн кунаклар кабул итеп, өлкәннәребезгә бәйрәм кәефе бүләк итте һәм авыр хәлдә яшәүче әби-бабайларга, гаиләләргә ярдәм күрсәтте. Фондка өлеш кертүне оешма җитәкчеләре, эшмәкәрләр үзләренең бурычы итеп саный дисәк тә ялгыш булмас. Шул рәвешле алар авыр хәлдә калган кешеләргә ярдәм кулы сузып игелекле гамәл кыла. Халыкны социаль яклау идарәсе өлкәннәребез белән тыгыз элемтәдә торучы оешмаларның берсе. Игътибарга мохтаҗ әби-бабайларыбыз социаль хезмәткәрләргә мөрәҗәгать итеп аларның ярдәмен тоя ала. Өлкәннәребез хөкүмәтнең даими кайгыртуында 10 көнлек дәвамында да район күләмендә төрле чаралар үтте. 10 октябрь көнне радио тыңлаучыларга йомгаклау сүзе белән башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Каримов мөрәҗәгать итте. Безнең бүгенге көндә Саба районында 30,407 кеше теркәлгән. Шуларның 7,074-е олы яшьтәге пенсия яшендәге ветераннарыбыз. Иң беренче чиратта безнең менә бу өлкәннәр 10 көнлеге игълан ителгәч, районыбыз территориясендә оешма, предприятие, учреждение җитәкчеләребез өлкәннәребезне олылау йөзеннән өлкәннәребезгә күчтәнәш пакетлары, акчалата ярдәм, чәй өстәлләре оештырып, аларны олыладылар. Беренче чиратта аларга рәхмәтне әйтәсе килә. Инде шул исәптән безнең 1117 районыбызның бюджетның төрле өлкәсендә хезмәт куеп, лаеклы ялга чыккан ветераннарыбыз бар. Аларны да без олыларга тырыштык. Һәм инде 1768 ветераныбыз бар безнең. Инде эш урыннары булмыйча төрле сәбәптә пенсия яшенә җиткән. Аларны да иганәчеләр ярдәмендә, район башлыгыбыз ярдәмендә без олыларга тырыштык. Шулай ук инде 10 көнлек дәвамында безнең өлкәннәребез өчен төрле чаралар оештырылды, мәдәни чаралар, спорт чаралары, юридик ярдәм күрсәтү чаралары. Инде шушы чараларда да безнең өлкәннәребез актив катнаштылар. Алар безнең ел дәверендә актив катнашып киләләр барлык мәдәни һәм спорт чараларда. Аларның нәтиҗәләре безнең призлы урыннар алалар һәр даим. Спорт ярышларында, мәдәни конкурс фестивальләрдә, төбәк-ара, республика күләме узган. Барысында да без аларның нәтиҗәләре белән һәр даим горурлана алабыз. Үзебез дә аларны үрнәккә куеп яши бирәбез. Шулай ук чараларга килгәндә безнең районда иң алдан ярминкәләребез узды. Инде бушлай мунча хезмәте күрсәтү 2 коммуналь предприятиебез уздырды өлкәннәргә. Һәм инде аерым алганда оешма предприятие учреждениеләребез һәр берсе үзендә әйткәнемчә төрле чаралар уздыруда көчләрен куйдылар. Форсаттан файдаланып, җирле үзидарә органнарында хезмәт куеп, лаеклы ялда булган ветераннарыбызны чын күңелдән үтеп киткән өлкәннәр көне белән тәбрик итәм. Тормышыгыз бәрәкәтле, муллы булып, хезмәтегезнең әҗер савабын алып, матур итеп яшәргә язсын, безгә үрнәк булып, алга таба да яши бирегез. Саулык, сәламәтлек, дөнья иминлеге, тынычлыгы, хәерле тормышлар сезгә. Радиомарафонда оешма предприятие җитәкчеләре, мәдәният йортлары каршында эшләүче өлкәннәр, фольклор ансамбле вәкилләре, язучы, шагыйрәләр дә чыгыш ясады. Шул рәвешле районның кайгырту фондына шактый күләмдә физик һәм юридик затлардан игъанә акчалары күчерелде.